Афәт Гафар, юынмый торган балык. Ашаган дип бер балык, юынырга бер дә яратмаган икән ул. Юынмагач, бите дә каралган, муены да каралган, койрыгы да каралган. Әнисе юындыра баласы кычкырып елый икән бу. Имеш, әллә күзенә сабын керә, әллә борынына су керә. Шулай итеп бер дә юынмыйча йөри ди. Ашар алдыңа канатларың юмаган, йоклар алдыңа койрыгың юмаган, танырлыгың да калмагач. Балык адашкан, адашкан, танырлыгың да калмаган. Балыкның кемнәкә икәнен кем белсен. Шулай итеп юынырга яратмаган балык бөтенләй югалган.